Ренжиш, куркыныч әйбер. Әле әбиләрнең яшь чагында булган бер вакыйга турында кат-кат сөйләп, әни безгә моны гел генә искә төшереп тора. Аңа бу хакта үз әнисе елый-елый сөйли торган булган. Узган гасырның 30-нчы еллары булса кирәк. Илдә коммунизм төзелешенең иң кызган чагы. Бөек эшләргә акчаны кайдан алырга? Крестьяннардан, гади эшчеләрдән, билгеле, ул чорларда продналог дигән салым түре кертелгән. Дәүләт казнасына тапшырырга акчаң җыелмый икән, азык-төлек белән бирә аласың. Үзеңә ашарга ризык каламы дип кызыксынучы юк. Авылларда ул мәҗбүри булган. Әбигә ул вакытта 25 яшьләр тирәсе. Сугыш башланырга әле 5-6 ел вакыт бар. Әмма тормышлар бик авыр. Чөнки сау булмаган улы белән ялгыз калган чагы. Ире Оренбург якларына эшкә киткән җиреннән кире әйләнеп кайтмый. Белмим, үзе шулай теләгәнме, үтереп ташлаганнармы, ләкин мин аны башка күрмәдем. Кемдер урыс хатыны белән чуалып китеп, шунда төпләнеп калырга булды ул дип тә сөйләп йөрде. Белмим, дип әби ул хакта артык ачылып китәргә яратмаган. Нишлисең, тормыш дәвам итә. Кечкенә хуҗалыгын бер үзе үстери ул, малайын аякка бастырасы да бар бит әле. Ләкин иң курыкканы эш түгел, ә Бөкре Фәтхи. Ул авылда продналог җыючы иң әшәке җан иясе. Алар билгеле авыл сайын булган, әмма моның кадәр үк кансыз түгелләр иде, дип искә алган әби. Бер бөртек сарыгын Бәдри Җамал күз карасыдай саклый. Шушы арада менә беренләргә тиеш. Ул төнне көтә-көтә, йокларга куркып, гел уяу ята ул. Ниһаять тилмереп көтелгән мизгелләр, бәрәне уймак кебек кечкенә, төп-түгәрәк, үзе йомшак. 2-3 көн үтүгә авыл буенча шомлы хәбәр тарала. Бөкре Фәтхи йорт сайын йөреп продналог җыя башлаган. Бәдри Җамал сискәнеп куйды. Ходаем, нәрсә генә бирим икән шуңа, дип күңеле белән байлыгын барлый башлый. Йонга гына риза булыр микән? Әллә йомыркалар тутырып куйым микән? Шулай уйланып йөргән арада җил капкасы кинәт ачылып китә. Нәрсә, Бәдри, ниләр белән сөендерәсең? Ялгыз хатын нәрсә дип җавап бирергә дә белмичә, тәмам куркып кала. Шул тынлыкта абзардан килгән сарык тавышы бигрәк каты яңгыраган төсле тоелаңа. Моны Фәтхи дә сизеп ала. Бөкрсен тагында катырак чыгарып, кечкенә лапаска иелеп кирип китә. Бәдри Җамал йөрәге дөп-дөп тибә. Сарыгын бәрәнләде, ашарга сорап кычкыра дип, гафу үтенгәндәй акланырга керешә ул. Ярар, бик әйбәт булган. Бүген сарык тапшыручылар булмады әле миңа, диде сарыкны өстерәп алып чыга. Бәдри Җамалның шушы минутта йөрәге өзелеп төшкәндәй була. Телсез, аңсыз кала. Сарыкның күзләрен күргәч кенә айнып киткәндәй була. Фәтхи алдында тезләнеп кычкырып елый ук башлады. Аның ялварулары бөтен авылга яңгыраган. Күрше-күлән эшеннән туктап, хушы китеп тыңлап торган. Калдыр сарыкны, бәрәне бераз үсә төшсен, соңрак бирермен, дип елый ул. Фәтхи сүгенеп, аның өстенә төкергәндә, тере продналогны җилкәсенә күтәреп салган. Шул вакыт Бәдри аягына ябыша. Җибәрмим, теләсә нәрсә эшлә. Тик файдасыз. Бөкре булса да көче бар ир затының. Тибеп кенә җибәрә ул аны. Ятим бәрәнне саклап калыр өчен авыл буйлап бер чыкыр сөт эзләргә чыгып китә Бәдри. Башта кызганып бирәләр, тик көн саен кем шулай зурласын. Бер атнадан теге йомры йомшак кайы ашлыктан тырмашып җан бирә. И Ходаем, шушы бәрән кебек теге Фәтхи дә тырмашып үлсә иде, дип рәнҗи ул җан ачысы белән. Сугыш башлангач, авылда эшкә яраклы бер ирдә калмый. Өйдә калу бәхетле балаларга, картларга һәм Бөкре Фәтхигә генә тәти. Нишлисең, шулай яратылган зат.
Ул елларда җәйләре кызу, кышлары бик салкын килгән. Ике авыл арасы ерак булмаса да, караңгыда юлга чыгарга курыкканнар. Бөкрү Фәтхи андый вак-төяккә игътибар итә торган кеше түгел. Аны җен дә куркытмый. Буранлы көнне кинәт нидер исенә төшеп, күрше салага чыгып китә ул. Тик ул төнне кире әйләнеп кайтмый. Хәер, аны махсус эзләүче дә булмый. Буран туктагач кына йомышы төшкән авылдашлар ике арада йөри башлый. Бер-ике көн узды микән, берәр атна микән, билгесез. Бөкрү Фәтхи табыла. Ике авыл арасында Оет тауы бар. Юлны кыскартам дип шуның ашагына кайтмакчы булган күрәсең. Тик тау биек, кар шома, буран көчле. Шунда менә алмыйча тырмашып үлгән. 30 градус салкында кәкрәеп каткан гәүдәсен генә табып алалар. Өшегән бармакларын кыргый хайваннар кимергәләгән, күзләрен чыкканнар. Булай ташлап калдырып булмый инде, дип, өйнә дә алып кирип тормыйча, авыл зиратына шул килеш җирлиләр. Бәдри Җамал әби үлгәнче шул хакта елап сөйли торган булган. Хәзер бу сүзләрне әни кабатлый. Бигрәк куркыныч җырлар. Кешеләре дә шуңа күрә кырыс булгандыр инде.